Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Коронавирус һәм сезонлы авырулар белән вазгыять нинди? Гел кешеләр белән сөйләшәбез, әйтәбез аларга вакцинация хәзерге вакытта бер генә юл. Белгечләр фикерен Илдар Сафиуллин тыңлап кайтты. Казанның иң уңышлы архитектура проектларын кемнәр төзей? 90-нчы елларда төзелгән ул. Аны хәзер обновить внешний видын и укрепить фундаменты. Бүген дәрәҗәле Казаныш форумына нәтиҗәләр ясадылар. Җиңүчеләрне Руслан Судинов та котлап кайтты. Җиңү төсләре. Портрет ясап бирү. Ул бит карикатура түгел, настоящий портрет. Әле әзрәк яшәрәктә күренә. Казанда яшәүче яшь рәссам Екатерина Манькованың үзенчәлекле проекты турында тулырак Шулпан Касымова. 100 метр туқыманы Италия һәм Россия шәһәрләреннән махсус китертәләр. Матурланып, милли бизәкләр өстәлеп, калфаклар белән бик матур булыр дип уйлыйбыз инде. Тамашачыга ошар дип уйлыйбыз. Болгар радиосы милли премиясендә катнашучы артистлар тамашачыны нинди киемнәре белән таң калдырырга әзерләнә. Бу хакта Алия Хәйретдинова. Татарстанда кертелгән чикләүләрнең нәтиҗәсе сизелә башлаган соңгы көннәрдә республикада коронавирус белән авыручылар саны кими, тик хәзер сезонлы авырулар, ОРВИ һәм грипп белән чирләүчеләр арта. Бу хакта бүген Роспотребнадзор белгечләре хәбәр итә. Алар гадәттәгечә узып баручы атнага нәтиҗә ясады. Табиблар исә ревакцинациягә килүчеләрнең аз булуына борчыла. Хәзер республикада нибары 80 мең кеше генә прививканы яңадан ясаткан. Яңа ел бәйрәмнәрендә балалар бакчаларына нинди кагыйдәләр кертелә? Кафе, рестораннарның эш графигы кайчан билгеле булачак? Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Впервые за последние 11 недель отметили некоторые снижения заболеваемости, снижение недельного темпа прироста на 5,5%. Соңгы тәүлектә Татарстанда коронавирус йоктыруның 236 яңа очрагы теркәлгән. Бу моннан бер атналык булган саннан кимрәк инде. Бүген 103 кеше хастаханәгә салынган, 133 өйдә дәвалана. Коллективлардагы иммунитет декабрь башында 67%-ка җиткән. Белгечләр фикеренчә, яңа чикләүләр уңай нәтиҗәсен биргән бирүен, ләкин шүбесенә шүмәлә дигәндәй, хәзер коронавируска сезонлы авырулар да өстәлә. Шуңа күрә иң беренче чиратта һәркем үз сәламәтлеген үзе кайгыртырга тиеш. Коронавируска каршы вакцина белән бер рәттән гриппныкын да ясатырга мөмкин. Хәзер республикада ОРВИ йоктыручыларның саны арта бара. Вирус гриппа циркулирует. Хәзер грипп вирусының активлашкан чагы, авыручылар артыр дип уйлыйбыз. Коронавирус белән чирләүчеләр кимүгә бара. Әмма ковид йоктыручылар арасында һаман да 60 яшьтән өлкәннәр күп. Это грипп А, H3N2. Табиблар ревакцинациягә килүчеләрнең аз булуына борчыла, чөнки хәзер яз айларында прививка алган кешеләр кабат вакцинациягә килергә тиеш, тик алар ашыкмый. Ясаттыгызмы сызамый? Менә хәзер ясадам икенче тапкыр. Хатын очер занял. Ревакцинация ясатачаксызмы аннарсан? Подумаю. Через год, как QR-код кончится. Мин QR-код гамәлдән чыккач, 1 елдан соң ревакцинация ясатачакмын. Вот есть какое-то убеждение, что ли, у человека. Әгәр уйлап карасаң, барысында кагыйдә буенча эшләргә кирәк. Безнең бит инде зур тәҗрибәбез дә бар. Белгечләр фикеренә ышанырга кирәк. Ковид белән авыручыларга QR-кодның гамәлдә булу вакытын 6 айдан 1 елга кадәр озайтсалар да, сәламәтлек саклау министрлыгында әйтүләренчә, мондый кешеләргә барыбер ярты елдан соң вакцинация ясатырга кирәк. Төп максат QR-кодлы булу түгел, коронавирустан саклану. Кем шул QR-кодны тиеш ләгергә хәзер, алар 1 елга алалар. Кешеләр кемгә инде бирелгән 6 айга 1-2 атна эчендә 1 елга озынайыр. Белгечләр җәмәгать урыннарында ковидка каршы кагыйдәләр үтәлешен тикшерүне дәвам итә. Һәр 5нче объектта аны бузучылар ачыклана диялар. Я штраф салалар, я эшен туктаталар. Әйтик, Казанның Серов урамындагы бер кафега кешеләрне QR-кодсыз керткән булалар. Кичә монда контроль күзәтчелек органнары вәкилләре эшләде. По поводу кафе хочу сказать, что Әлеге кафе турында әйткәндә, шуны искәртеп үтәсем килә. Җәмәгать туклану урыннарына кергәндә QR-кодның булуы Татарстан хөкүмәте күрсәтмәсендәге төп пунктларның берсе. Республики Татарстан, поэтому контроль
осуществляют те органы, которые на это уполномочены. Яңа ел якынлаша, аңа әзерлек белән бергә иминлекне дә онытырга ярамый. Белгечләр балалар бакчаларындагы бәйрәмгә һәр гаиләдән QR-коды булган берәр ата-ананы гына кертергә тәкъдим итә. Лицам старше 60 лет, конечно же, не рекомендуем посещать. Балалар бакчаларындагы бәйрәмгә 60 яшьтән өлкәннәрне һәм чит ят балаларны да кертмәскә кирәк. Аниматорларга да керү тыела. Я имею в виду аниматоров. Якынча бер атнадан республикада яңа ел бәйрәмнәрендә кафе-рестораннарның ничек эшләвен билгеләячәкләр. Узган ел аларга яңа ел төнендә кунаклар кабул итәргә рөхсәт биргәннәр иде. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Кешеләрнең QR-кодларын тикшермичә генә керткән Казан кафесына бүген кабат полиция хезмәткәрләре килде. Бина хуҗасы анда юк иде, үзен җитәкче ярдәмчесе дип таныштырган кыздан аңлатма алдылар. Ни өчен бу кафега килүчеләрнең QR-кодын тикшермиләр? Ни өчен Татарстан хөкүмәте күрсәтмәсенә каршы киләләр? Кичә күзәтчелек органнары хезмәткәрләре монда килеп киткән иде инде. Экология министрлыгы белгечләре административ хукук бузулар турында кодексның гадәттән тыш хәлләрне кисәтү һәм булдырмау буенча кагыйдәләрне үтәмәү пункты нигезендә беркетмә төзегән. Материаллар Вахитов районының җәмәгать судына тапшырылырга тиеш. Бүгенге тикшерүдән соң икенче беркетмәдә төзеләчәк, ул да судка юлланыр дип көтелә. Кафе хуҗаларына штраф янымы, әллә инде тагын да катгыйрак чара күрелерме? Мәхкәмәдә хәл ителәчәк. За нарушение антиковидных мер и несоблюдение постановления Кабинета министров Республики Татарстан Коронавирусқа каршы кертелгән таләпләрне үтәмәгән һәм Татарстан хөкүмәте күрсәтмәсен бузган өчен шәхси эшмәкәргә административ кодексның 26 маддәсе буенча беркетмә төзелде. Бүген Татарстан президенты премьер-министр Алексей Песошинга республиканың яшьләр эшләре һәм урман хуҗалыгы министрлыклары эшчәнлеген тикшерергә кушты. Кичә әлеге оешмаларда ришвәтчелек белән бәйле фактлар булуы ачыкланды. Республиканың коррупциягә каршы сәясәт мәсьәләләре буенча экспертлар төркеме Татарстанның яшьләр эшләре министрлыгының сәләт фонды белән эшчәнлеген тикшерә. Билгеле булганча, әлеге фонд тулысынча республика бюджетыннан финанслана. Елына әлеге оешмага якынча 115 миллион сум акча булып бирелә. Хукук сакчыларын биләр форумын оештырганда сатып алынган шатырлар кызыксындырган. Тикшерү барышында аларның бәясе 2 миллион 380 меңгә артыграк булуы да ачыклана. Менә шулай. Когда мы приехали туда... Барып карагач, аларның 119 мең сумлык арсенал 30 шатырлары түгел икәнен күрдек. Күпкә очсызраклар куелган иде. Фондны шатырлар белән тәэмин итүче оешманың аларны 85 меңгә генә сатып алуы ачыкланды. Шулай ук Татарстанның урман хуҗалыгы министрлыгында да бюджет акчаларын максатчан файдаланмау очраклары ачыкланган. Идел буе урманчылыгы җитәкчесе үз территориясендә ук урман кисү белән шөгыльләнүче оешма булдырган. Монда ук үстергәннәр дә, кискәннәр дә. Кайбыч урман хуҗалыгында бюджет акчалары хисабына кыйммәтле автомобильне ремонтлыйлар. Хукук бозу очраклары аучылык хуҗалыкларында да табыла. Аларның кайберләрендә аренда өчен түләү бәяләре шик уяткан. 2019 елга кадәр 1 гектар урман кишәрлеге 3 тиен тора. 2019 елдан участокта ау базысы яисә вольер барлыкка килгәч, аның бәясе гектарына 3527 сумга кадәр күтәрелә. Шуңа да карамастан, Алексеевск Дорстрой кебек зур оешма 11 мең гектар җир өчен елына нибары 800 сум гына түләгән. Этот проект освоения лесов... Урманнарны куллануга кагылышлы бу проект дәүләт экспертизасын узган, аны министрлык хезмәткәрләре имзалый. 2019 елдан бирле 11 мең гектар өчен 800 сум акча түләгәннәр. Әбит гектарның бәясе 3527 сум. Күпме акча югалганын күз алдына китерәсезме? Миллионлаган сумнар. Тикшерү комитеты Леногорск район үзәк хастаханәсенең 3 табибына карата ачылган җинаять эшен тикшерүне тәмамлады. Бу травматология бүлеге мөдире, табиб, анестезиолог һәм травматолог аларны авыруның сәламәтлегенә зыян китерүдә һәм ваемсызлыкта гаеплиләр. Тикшерүчеләр фаразы буенча ир-атны табибларга аягы сынган килеш китерәләр. Нәтиҗәдә ул 2 аяксыз кала һәм арка мие зарарлана. Табиблар җинаять кылуда үз гаебе барлыгын танымаган, тик тикшерү вакытында дәлилләр җитәрлек җыела һәм эш судка җибәрелгән. Зыян күрүче кеше элекеге хәрби ул Чечняда булган дәүләт бүләкләре һәм Россия президентының рәхмәт хаты бар. Тикшерү барышында ирнең үз торагы юклыгы да ачыклана. Ул әнисе белән фатир арендалап яшәгән була. Татарстан тикшерү комитеты җитәкчесе Валерий Липский Леногорск районы башлыгыннан инвалидка ярдәм итүләрен сораган. Аңа шунда ук фатир сатып алганнар, җиһазлар урнаштыралар һәм хәрәкәт итү өчен электр коляскасы да бүләк итәләр. Татарстан эшмәкәрләре ничек итеп җинаять эше буенча әзерлекләүләрдән котылырга тырыша. Бизнеска кем аяк чала? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Татарстанда кабат һава торышы үзгәрә. Синоптиклардан алынган мәгълүматларга караганда, бүгеннән башлап иртәгә кичкә кадәр республиканың кайбер районнарында һәм Казанда юеш кар, туман, көчле бузлау көтелә. Җилнең тизлеге секундына 22 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Күз күрүме начарая. Инспекторлар юл йөрү кагыйдәләрен тиешенчә үтәргә, тизлекне арттырмаска, җәяүләргә урамны бары тик рөхсәт ителгән урыннарда гына чыгарга, юлларда бик игътибарлы һәм сак булырга киңәш итә. Бүген Россиядә билгесез солдат көне. Фашист гаскәрләрен Мәскәү янындагы бәрелешләрдә җиңүгә 25 ел тулу уңаеннан 1966 елның 3 декабрендә билгесез солдат җасады Мәскәү Кремле диварлары янына җирләнә һәм сугыш кырларында һәлак булган солдатлар батырлыгы символына әверелә. Казанда каһарманнарны бүген җиңү паркында искә алдылар. Иҗтимагый оешма әгъзалары, яшь армиячеләр, эстабарлар, Росгвардия хезмәткәрләре мәңгелек ут янына чәчәк салды. Великая Отечественная война, которая прошла, мы должны, уважаемые друзья, ее помнить. Ил тарихында булган Бөек Ватан сугышы турында без онытмаска, бу хакта киләчәк буынга җиткерергә тиешбез. Анда катнашкан һәм һәлак булган солдат онытылмас. Үткәннәрдән башка киләчәк юк безнең. Бүгенге көн минем өчен мөһим, чөнки неизвестный солдатларны без эзлибез. Бүген истәлекле дата уңайыннан Казанда яшәүче бөтен Бөек Ватан сугышы ветераны 95 яшьлек Равил Хакимовка үзенчәлекле бүләк тапшырдылар. Бу идеяны яшь рәссам Екатерина Манько тормышка ашыра. Моннан 1 ел элек ул җиңү төсләре проектын башлап җибәрә, каһарманнарның портретларын ясап үзләренә үк бүләк итә. Мондый бүләкне җиңү көненә кадәр Казанда яшәүче барлык ветераннар да алачак. У нас замечательный творческий проект «Краски Победы». Мы с молодежью, с детьми. Екатерина Манько яшь рәссамнар белән Бөек Ватан сугышы ветераны Равил Хакимовка үзенең сурәтен тапшырырга килде. Кызлар аны ярты ел ясаган. Ветеран аларны тормыш юлы белән таныштырды. Равил агага 95 яшь. Бар гомерен туган илгә хезмәт итүгә багышлаган. Хәзер хәрби пенсионер. Әле дә ветераннар һәм пенсионерлар берлегендә эшләп йөри. Портрет ясап бирү. Ул бит карикатура түгел. Настоящий портрет. Әле әзрәк яшәрәктә күренәм. Рәхмәт, зур рәхмәтләрне белән бу балаларга катнашканнары өчен. Мы рисовали портреты, потому что очень хотелось поздравить, они воевали за нас. То, что они держались, и вот мы получили такой, светлое небо. Бөек Ватан сугышында катнашкан каһарманнарның портретын ясап үзләренә бүләк итү идеясе яшь рәссам Екатерина Манькога 2 ел элек килә. Җиңү төсләре проектын ул Россия яшьләр үзәгенә тәкъдим итә. Аны тормышка ашыру өчен 1 200 000 сум грант бирәләр. Җиңү төсләре проекты моннан 1 ел элек башланган. Биредә 300-гә якын портрет һәм картина иҗат ителә. Һәм шунысы игътибарга лаек, аны теләге булган һәркем ясый ала. Портрет ясау өчен ветераннарның фотосурәтләрен җыялар. Әлеге эшне башкаруда аларга ветераннар берлеге ярдәм иткән. Әшин сәнгать әсәрен тудырырга волонтерларны җәлеп итәләр. Монда гомерендә бер тапкырда кулына пумала тотып карамаган кеше дә килә ала. Екатерина Манько аларны барысына да үзе өйрәтә. В первую очередь проект нужен. Беренче чиратта бу проект безгә, яшьләргә кирәк. Аларның батырлыкларын искә алып, үзебез дә итәгатьлерәк булырга тырышабыз. Иң мөһиме туган илебезне күбрәк яратырга өйрәнәбез. Чөнки алар киләчәк буын бәхете өчен гомерләрен дә биргән. Әсәр портретларның күбесе ветераннар берлеге күргәзмәләр залында урналган. Аларны җиңү бәйрәменә кадәр үз ияләренә тапшырырга җыйналар. Шулпан Касымова, Алик Мыльников, Яңа гасыр каналы. Алар шәһәр төзелеше өлкәсендә заманча алымнарны, иң яхшы материалларны куллануны үз мисалында күрсәтә. Бүген Башкалада Казаныш Бөтен Россия архитектура төзелеш форумы җиңүчеләрен бүләкләделәр. Анда 60 команда катнаша. Татарстаннан гына түгел, Мәскәү, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск, Ростов-Доннан да килгән осталар бар. Ни өчен әлеге тормышка ашырылмаган проект авторларында билгеләп үттеләр соң. Руслан Хөснетдинов кызыксынды. Конкурс беренче тапкыр моннан 5 ел элек оештырылган. Быел 41 оешма 112 объект катнаша. Җиңүчеләрне 11 номинациядә бүләклиләр. Арада гамәлдәге проектларда тиздән тормышка ашырыла торганнары да бар. Нияз Мустафин командасы киләсе елга җаваплы эшкә тотыначак. 32 ел элек төзелгән электр станциясен бер генә минутка да сүндермичә, аның тыш кыягын ремонтлаячаклар. Алла теләсә, реализуем икенче елга. Алла теләсә. Без моны беренче чираттан Казанның внешний облиганы өчен эшләдек. Репутация это уже второстепенная. Вот. Безнең монда задача иде существующее здание подстанция 90-нчы елларда төзелгән ул.
Аны хәзер обновить внешний видын и укрепить фундаменты. Җиңүчеләрне ике этап буенча билгелиләр. Башта онлайн тавыш бирү, аннары проектларны жюри карый. Иң яхшы төзекләндерелгән объект номинациясендә Дәрвишләр бистәсендәге Комсомол күле танылды. Ул узган ел яңартылды. Халыкның һәр фикерен исәпкә алып эшлиләр. Ондагы матурлыкны тулысынча саклап калырга теләдек. Шуның өчен ахырга кадәр тырыштык. Бүгеннән Казанның Лобачевский урамындагы Стахеев йорты иң яхшы тарихи архитектура объекты исемен йөртәчәк. Ул 20нче гасыр башында ук төзелә. Хәзер монда Татарстан композиторлар берлеге урнашкан. 1 ел элек реконструкция уздыралар. Объектка яңа тормыш номинациясендә Сәйдәш мәдәният үзәге җиңүче. Бинаның күп еллык тарихы, яраткан тамашачылары бар. Архитекторлар аны күп функцияле итеп үзгәртә. Иң яхшы торак комплекслар төзүчеләрне дә сәхнәгә чакырып рәхмәт белдерәләр. Алар ярдәмендә парк, скверлар яңара. Основной наш заказчик. Төп заказчылар ул шәһәр халкы. Сыйфатлы объектлар күбрәк булган саен, ул безнең өчен дә яхшырак бит. Казан һаман саен үсә, матурая. Яшь архитекторлардан күп проектлар килде. Аларның барысы да тормышка ашырыла. Иң мөһиме шәһәрдәге объектларны төзекләндергәндә аның архитектура ягыннан үзенчәлеген саклап калу кирәк ди белгечләр. Основная сложность это то, что иң катлаулысы проектларны өсте-өстенә төзелеш барган урыннарда гамәлгә ашыру, кай чагында зур мәйданда эшләгән вакытта заказчы тәкъдимен үтәү мөмкин дә түгел. Әлеге конкурсны ел сайын уздырырга планлаштыралар. Бу алдынгы карашлы архитекторларны Татарстанга җәлеп итү максатыннан да оештырыла. Руслан Судинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Ул киң җәмәгатьчелеккә Казанның төп символларының берсе Милли китапханә каршында урнаштырылган Хөррият монументы авторы буларак та билгеле. Мәскәүдә яшәп иҗат итүче милләттәшебезне чит илләрдә дә яхшы беләләр. Бүген Татарстан дәүләт сынлы сәнгать музеенда быел 75 яшьлек юбилейн билгеләп үтүче Кадим Җәмитовның күргәзмәсе ачылды. Ул ясаган сыннар бөтен ил буйлап тарала. Илгиз Шәкүров дәвам итә. Аның скульптураларында су, күк, ут һәм тарихи персонажлар гәүдәләндерелгән. Кадим Җәмитов 40 елдан артык сыннар ясый. Аның эшләре дөньяның 12 илендә төрле күргәзмәләргә куелган. Саба районы Олы Арташ авылында туган оста инде 50 елдан артык Мәскәүдә яши. Әмма бер вакытта да туган ягын онытмый. Үзе ясаган матурлыкны Татарстан халкына да күрсәтә. Бик авыр, бик четерекле. Шундый, шул вакытта ул изге эш. Чөнки безнең булай тарихыбызны, безнең борынгы ырымнарыбызны булай итеп күрсәткән кеше юк иде әле. Бүгенге вакыйга ул тарихи вакыйга. Безнең өчен, безнең мәдәниятебез өчен, чөнки Кадим ага Җәмитов ул бик күп өлеш керткән 90нчы елларда ул Хөррият скульптурасының авторы һәм дөрестән дә безнең өчен зур горурлык. Кадим Җәмитов үз эшләрен туган ягы Саба районына да еш бүләк итә. Тукайсыны 10 мәктәптә урын алган. Татарстанга кайткач, мин илһам алам, иҗат белән рухланам ди ул. Кичкенәдән менә шушы юнәлештә информация алып үскән малай. Кичкенәдән балачактан. Тегеннән дә, моннан да җырлар ашада, сөйләмнәр ашада. Әбинең анда гел җырлап, моңланып йөрүе миңа кирип утырган. Сәнгать галереясендә скульпторның 70 иң яхшы эше тәкъдим ителгән. Аның белән ел ахырына кадәр танышырга мөмкин. Илгиз Шәкүров, Руслан Хөснетдинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Без 11 яшьлек Марсель Салахетдиновның хәлен белешеп торабыз. Ул берничә атна элек әнисе белән дәваланырга Израильгә киткән иде. Малайда яман шиш. Гаиләгә баланы Израильдә дәваларга ышандыралар, әмма моның өчен 15 миллион сумга якын акча кирәк. Гаилә өчен түли алмый торган сумма. Битараф булмаган кешеләр ярдәме белән акчаның инде күп өлеше җыелган, тагын 2 миллион сум кирәк. Мне зевать больно, кашлять больно и дышать. Авыруына карамастан Марсель елмая, сызлавын сиздермәскә тырыша. Алар Израильгә моннан 3 атна элек киткән иде. Табиблар яман шишне дәваларга ышандыра. Клиника отправила Марселя гистология. Клиника Марсельне гистологиягә җибәрде. Алар аның аягыннан берничә кисәк алып, геннарның мутациясын тикшерә. Нәтиҗәсе декабрь ахырында билгеле булачак. Консилиум тагын булачак. Бу консилиумнан соң будут принимать решения, врачлар. Нинди вакыйга, то есть нинди лечение бирергә, шуны конкретно
решать эти шекелярында. Малайда яман шиш көтмәгәндә ачыклана. Узган елның язында ул егылып, аягын авырттыра. Бер айдан аксый башлый, сызлануы көчәя. Соңрак сөяк саркомасы диагнозы куялар. Ел ярым эчендә 3 катлаулы операция ясыйлар. Аягын кисәргә туры килә. Хәзер инде гомеренә дә куркыныч яный, үпкәләрендә метастазлар. Без әлегә бер ай өчен генә түләдек. Әлегә монда күпме торачагыбыз билгесез. Дәвалау курсы билгеләнгәннән соң сумма үзгәрергә дә мөмкин. Әлегә 2 миллион җыясы калды. Сәләхетдиновлар күп балалы гаилә, Лениногорскида яшиләр. Марсель хоккейчы булырга хыялланган, хәзер ул яшәргә хыяллана. Малайга ярдәм итәргә теләүчеләр экранда күрсәтелгән номерлар буенча хәленнән килгәнчә булыша ала. Шулпан Касымова, Тахир Валиди, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы. Казан федераль университеты республиканың мәдәният министрлыгы белән бергә Тархан дип исемләнгән тарихи мәдәни конкурс игълан итте. Анда катнашып КФУга укырга керергә була. Моның өчен 31 декабрьгә кадәр сайтында теркәлергә кирәк. Исеменнән күренгәнчә, бу чара тарихчы булырга теләгән абитуриентлар өчен. Ул 2 этапта үткәрелә. Беренчесе сайтта төрле биремнәр үтәү, аннары җиңүчеләр телевизион этапка чакырыла. Монда алар үзара викторинада көч сынашачак. Эфир YouTube каналында турыдан-туры трансляцияләнәчәк. 3 җиңүчене КФУның Төрки халыклар тарихы факультетына кабул итәчәк. 31 декабря. Бәйгенең мәгълүматы, аның катнашу турындагы мәгълүмат ул безнең конгресс аша бөтен төбәкләргә, безнең представительство булган төбәкләргә, чит илләргә ул килеп җитте һәм без көтәбез чит төбәкләрдә яшәүче тарих белән кызыксынучылар саны шактый булачак дип. Созвездие йолдызлык резиденциясендә сүнмәс йолдызлык дип аталган театральләштерелгән тамашаның премьерасы булды. Аны сәхнәгә Искәндәр Нурижанов куя. Ул моңарчы театрны Булаки сәхнәсендә Гамлет плей һәм Мсье Ибрахим спектакльләрен куйган иде. Яңа тамашада метроның әдәби поездында сәяхәт итүче 7 мәктәп укучысы турында сүз бара. Алар татар әдәбияты дөньясында Дәртмәнд, Хәсән Туфан, Хади Такташ, Муса Җәлил әсәрләрен ишетәчәк. Сүнмәс йолдызлык тамашасы арт-резиденцияның репертуарына кертелгән. Аңа билетны Пушкин картасы буенча да алырга була. Агла да була тагыла поэмасы, аның туган илгә мәхәббәт һәм сагыну турында якты аваз булып яңгырый. Он 1 декабрьдә Булгар радиосының 9-нчы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы узачак. Эпидемиологик хәле сәбәпле ул онлайн оештырыла. Җыр тантанасын һәр көн туры эфирда ТНВ Татарстан, ТНВ Планета каналларында, Булгар радиосы дулкынында һәм интернет киңлекләрендә күзәтеп бара алачак. Узган ел онлайн концертны уртача 600 меңләп кеше караган. Артистлар да, алып баручылар да әзерләнә. Быел премия милли образларга бай булачак диләр. Бу хакта тулырак Валия Хайретдинова. Бу күлмәк татар милли орнаментлары белән тагында матур булачак, әйме Луиза? Радио дулкыннары аша танылып өлгергән Эльвира Вилдан тамашачылары каршына чыгарга әзерләнә. Быел ул Булгар радиосы милли премиясе тантанасының алып баручысы. Матур гына түгел, милли жанлы булып та күренәсем килә ди ул, образында шуңа туры китерәләр. Милли премия булгач, без инде бигрәк тә милли орнаментларга, милли нақышларга күз салабыз, аларны өйрәнәбез һәм инде менә безнең күлмәкләрдә дә ул чагылачак. Һәм матур килеп чыгар дип уйлыйбыз. Вот наши эскизы, и в основном в каждом образе будет присутствовать национальный орнамент. 30 артист, 30 җыр, 30 уникаль образ. Күлмәк костюмнарга эскизлар 2 ай элек әзер була. Италия һәм Россия шәһәрләреннән махсус рәвештә тукымалар кайтарталар. 100 метр бәрхет, атлас, шифон. Бу тукымалар нәкъ менә татарларга хас икән. Всегда вдохновением считается для нас это книга. Күлмәк тегү образ булдыру иҗади эш. Без эшне бу юлы белем алудан башладык. Китаплардан татар халкының милли бизәкләре турында күбрәк белергә тырыштык. Әле алай гына да түгел, милли музей оештырган күргәзмәгә барып, яңа бизәкләргә юлыктык. Алар да артистларның күлмәкләрендә чагылыш табачак. Быел Булгар радиосы милли премиясе миллилеген избат итәргә җыена, кием ашагына түгел. Сценарий серләрен ачмасалар да, сәхнәдә татарның гореф-гадәтләре, моңы, халык җырлары урын алачак ди оештыручылар. Җыр бәйрәмен тамашачылар безнең каналда 11 декабрь көнне туры эфирда күрә алачак. В основном все номера
Моңлы, күңелгә ятышлы җырлар сайланды. Бу бүгенге вазгыять белән дә бәйледер дип уйлыйм. Чөнки халык арыды, аның да күңеле белән ял итәсе килә. Без шуны булдырырбыз дип ышанам. Изу хәситә шулпылар. Быел Болгар радиосы милли премиясе икенче тапкыр онлайн форматта узачак. Шуңа да карамастан артистлар нык әзерләнә. Быел алар тамашачыны матур җырлары белән генә түгел, милли бизәкле киемнәре белән дә таң калдырырга әзерләнә. Алия Хайретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Турецкие ткани по суперценам. Портьерный салон «Фиерия». Тукая 58. Дисковые бороны «Дукат» — это качественная обработка полей на любом рельефе, в любую погоду, до 500 гектаров за сутки. Спешите за «Дукатом» в компанию «Агрокомпани». Радость праздника в каждом сердце. Открываем счастью дверцы. Базы отдыха компании «Татнефть». Для Нового года все у нас есть. А еще вокруг красивая природа, вкусная еда и комфортные условия. Любимый праздник отмечаем вместе. Бронирование по телефону в Альметьевске 386-398. Белкада тоштамалы жымга күні давам итә. Бары тик 5 декабрьгә кадәр генә шәшке, мутон һәм сарык иннән эшләнгән барлык туннарга 70%-ка кадәр тоштама. Белка, Татарстан урамы 7-нче. Аякларда варикоз бармы, сызлыймы, йөрергә авырмы? Артмед флебология үзәге лазер ярдәме белән операциясыз, авыртусыз һәм яра эзе калдырмыйча заманча дәвалау усулын тәкъдим итә. Бу куркынычсыз, тиз һәм яхшы нәтиҗәле усул. Артмед җиңел адымнар белән алга. АО «Тата Агролизинг» осуществляет продажу новой ИБУ сельхозтехники. Отдел продаж по телефону в Казани 203-86-02. Республиканский конкурс красоты «Мисс Татарстан». Кастинг 12 декабря. Приглашаются девушки от 14 до 23 лет. Регистрация по телефону 29 010 29. Возрастное ограничение 12+. Какой опасный момент! Коллекторы вышли на след и вот-вот начнут преследовать жертву. Но Банкрот-центр поможет списать долги, защитит вас и вашу семью. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Исәңмісіз эфирда хаватырышы шығарылышы сүзнейға нәшінің мәғлумәтінен башлайбыз. Яңа аш бүлмәсе керек екен сузмағыз. Данил Майстерға кешіп түрік түләу шарты белән заказ бирегіз. Бортик декабрь азағына қадар, китеріп беру фатырға қадар міңгіру һәм жию бушлай. Аш бүлмәсінің үжді проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Майстер телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә болознага әлмәттә алмашынучан болытлы көн, җепшик кар явачак, 2 градус җылым. Төньяк көнчыгышта түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, юеш кар көтелә, температура 3 градус. Төньяктан Актаныш, Агырҗи, Менделеевскида явым-төшемнәр 4 градус җылым. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта алмашынучан болытлы көн, яңгырлы кар явачак, температура 3 градус җылым. Көньяк көнбатышта Булгарбай Чүпрәлдә явым-төшемнәр җылылык 4 градус. Шестә Нурлатмавда Ширмешәндә болытлы, шулай ук явым-төшемнәр көтелә 3 градус җылым. Юлларда бозлау зинһар өчен сак булыгыз. Үрмәүк яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыгчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киренкелеген бетерә, яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Умыртка баганасы авырта башласа, хәрәкәт һәм мускулларның эше бозыла, кан әйләнеше начарлана, ичке органнар зыян күрә, хәтта паралич табылырга мөмкин. Авыру хәбәр итә. Доктор Оста дәваланырга вакыт җитте. Яңа технологиялар ярдәмендә доктор Оста бүсерләр эссез югала. Хәрәкәт яхшыра, сызланулар кими. Доктор Ост умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый.
Merkezimiz Qozonda bulutlu kun, yağım düşümler kütle, gündüz 3-5 gradus жылы, jil tönyoqdan o'rtacha tezlikda vaqti bilan kuchayib, atmosfera bosimi tirkibish bag'onasining 746 mm tashkil etadi, havoning yog'ishtirmachi adimliligi 88%. Bu atnada havo turishi bilan sizni men Irka tanishtirdim. Kelasi uchrashuvlarga qadar